төсләр. Дустым, Салават күперендә нинди төсләр бар? Әйдә, бергәләп өйрәнәбез. Җиләк, помидор, чия нинди төстә? Кызыл төстә. Кызыл. Кишер, кабак, әфлисун нинди төстә? Алар кызгылт, сары төстә. Кызгылт, сары. Чиби, банан, лимон нинди төстә? Дөрес, афәрин, сары төстә. Бергәләп кабатлыйбыз. Сары. Шыршы, кыяр, бака нинди төстә? Нәкъ шулай, яшел төстә. Яшел. Болыт, туп, кыңгырау чәчәге нинди төстә? Дөрес әйттең, зәңгәр су төстә. Зәңгәр су. Шар, слива, кулчатыр нинди төстә? Дөрес, зәңгәр төстә. Зәңгәр. Миләүшә чәчәге, баклажан, сирень чәчәге нинди төстә? Нәкъ шулай, шәмәхә төстә. Шәмәхә. Син барысын да булдырдың. Ә хәзер күктә Салават күпере пәйда булыр.